Ижат кешеләрен өч төрле язмыш көтә. Берәүләрнең үзләре исән чакта ук эшләре үлә. Икенчеләрнең эше дә үзе белә үлә. Өченчеләрнең исә үзләре үлсә дә эшләре кала, хезмәтләре чәчәк ата дигән аяз гыйләҗ. Соңгы өченчеләрнең иҗатлары үзләре үлгәннән соң да яшәп кенә калмый, аларны заманның символына ук әверелдерә. Яшьтән ук матбугат чараларында үз фикерен җиткерә башлаган, 20нче йөз башының танылган, иң алдынгы фикерле шәхесләрнең берсе булган Фатих Әмирхан бүген дә игътибар үзәгендә. Студиябызга җыелуның сәбәбе дә әлеге шәхес һәм аның иҗади мирасы. Исәмсез хөрмәтле тамашачылар, турыдан-туры эфирда мәдәният дөньясында тапшыруы. Хәерле көн. 21нче гасыр Фатих Әмирхан иҗатына һәм шәхесенә нинди мөнәсәбәттә? Бүген студиябыз кунаклары белән без менә шушы гади булмаган сорауга җавап алырбыз дигән ышанычта калабыз һәм аларны сәламлыйбыз. Исәнмесез. Инде студиябызда әдәбият галимнәре һәм язучылар. Хөрмәтле кунаклар, мин сезне күргәч бераз гына каушап та калдым, чөнки сезнең һәрберегез белән айрым-айрым бер тапшыру уздырырга мөмкин булыр иде дип уйлыйм. Һәм кем белә, Искәндәр, бәлки менә шушы тапшыруда галимнәрнең күплеге ниндидер Фатих Әмирханның иҗатына һәм мирасына кагылышлы ниндидер яңа фикерләр дә булдырыр әле дигән ышанычта шулай бит калабыз. Шул ышаныч белән тапшыруыбызны башлап та җибәрик. Без бит инде әйтәбез, язучылыкның формалашуында аның биографиясы һәм аралашу даирәсенең йогынтысы зур дибез. Менә Фатих Әмирхан мулла гаиләсендә туган, дини тәрбия алып үскән, аңа бит инде турыдан-туры юл минбәргә, имамлыкка булырга тиеш кебек тә. Шулай да ул нигәдер җәдитчелек юлын сайлаган, киресенчә дингә башта каршырак эш алып барган. Моның сире сәбәбе нәрсәдә икән? Инде бу сорауга җавап алганчы тамашачыларга да мөрәҗәгать итик әле, хөрмәтле тамашачылар, безнең тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Фатих Әмирханны бүген сез укыйсызмы? Гомумән, әлеге шәхес сезнең өчен кем ул? Фатих Әмирхан сезнең өчен кем ул? Менә шу сорауга җавап алырга телибез сездән. Шалтыратыгыз, студиябыз телефоны 570-50-75. Инде мөхтәрәм җәмәгать, кунаклар, сезгә кайтыйк. Без менә ничек уйлыйсыз, ни өчен Фатих Әмирхан җәдитчелек юлын сайлаган, минбәрне түгел? Рабит абый, сез безнең бик кыю кеше бит инде. Башлап җибәрмисезме? Кыю димәс идем. Микрофонны алмыйча булмастыр мөгаен. Җәдитчелек ул тик кенә торган урыннан калыкмаган бит инде. Аннан соң җәдитчеләрне дингә каршы дип шәрехләү бар иде заманында. Ул миңа карса тамырында дөрес әйбер түгел, чөнки җәдитчеләр бөтенләй динне бит себереп түкмиләр, динне инкар итмиләр, Аллаһны инкар итмиләр. Бары тик теге бурсыган динчеләргә каршы чыгу, консерваторларга, кирегә сукалый торган дин әһелләренә каршы чыгу бит ул. Тукайныда заманында инде дәһри Алласыз дип аңлата башлаганнар, хәтерлисез барыгыз да, име? Имештер ул муллаларны сүккән, ишаннарны сүккән, Тинчуринда ишаннымыз кыл иткән дип, аларны Алласызлар, дәһриләр исемлегенә кертеп бетергәннәр иде инде. Ләкин бит алар диннән көлми, динне арткара сөйләүчеләрдән, надан муллалардан һәм консерватор кирегә сукалаучы муллалардан көләләр алар. Динне яклыйлар алар шушы мулла турында шайтанның монологы бар Тукайның бер заманында, име шайтан бишарага калган, кешеләр үзләре азгын, шайтанга эштә калмаган анда. Шулай да язучы формалашуына менә нинди тирә-як мөхит тәэсир итә без икән? Монда бер кичкенә әйбер бар. Менә мулла гаиләсендә үсеп тә аның сатирик язучы булуының сәбәбен моның тирәннән эзләргә кирәктер. Чөнки инде син әти йогынсында үсәсең икән, әти яклырак булырга кирәк име. Ә бит сатирик язучы булу ул көлке язу гына түгел, ул бит җәмгыятьтән көлү. Яшәп килүче режимнан име. Фатих Әмирханны бу сатирик язучы булырга этәргән сәбәпләр тирәнрәк булырга тиеш. Безнең галимнәребез нәрсә уйлый икән бу турыда? Резидә ханым. Фата абый, микрофонга үрелгән идегез. Менә мин Фатих Әмирханның ничек формалашуы, нинди даирәдә менә шулай чынлап та без аны белгән шәхескә әверелүенең кыскача гына шулай экскурс ясап китмәкче булам. Мәгълүм булганча, ул мулла гаиләсендә туа, Зариф мулла. Ләкин әтисе аның
ана ул сүрәтләгән Фатхулла хәзрәтләр саман булмый, ул алдынгы карашлы була, шуңа күрә балаларына да ул хөрлек тәэмин итә. Һәм менә шундый гаиләдә үсү әлбәттә безнең Фатих Әмирханга да йогынты ясаган. 6 яшы тулгач аны мәхәлләдәге мәдрәсәгә бирәләр, ләкин Зариф мулла күрә, безнең шәһәребездә аны алдынгы саналган шулай бит Мөхәммәдия мәдрәсәсе бар, малайны шунда тәрбиягә бирергә кирәк. Һәм чынлап та шушы җәдитчеләрне дип әйтик, яхшы мәгънәдәге җәдитчеләрне Батулла әфәнде бик дөрес әйтте. Безгә җәдитчеләргә дә, кадимчеләргә дә хәзер яңачарак бераз караш белән яшәргә кирәк. Менә шушы мәдрәсә әлбәттә безнең Фатих Әмирханны әнә шушы юнәлештә тәрбияләүгә бик нык ярдәм итә. Һәм аннан үзе дә ул яңалыкны бик сеңдерүче, шулай бит аны күрүче, бәяләүче һәм үзе дә шулар арасында булырга тырышучы малай. Без әлбәттә Фатих Әмирханның биографиясын әдәбият дәреслекләреннән бик яхшы беләбез. Ләкин менә бүгенге көндә укучыларга барып ирешмәгән, яисә инде киң җәмәгатьчелеккә ирештергә ярамаган биографик фактлар бармы? Ну, мин алай дип әйтмәс идем. Менә бу Мөхәммәдия мәдрәсәсендә шундый шартлар була. Фатих Әмирхан үзе башлап йөри әле 1902 елларда шулай бит, хәтта аннан алдарак та алар инде спектакльләр куя башлыйлар яшерен генә. Менә Галимҗан Баруди мәдрәсәнең мөдәррисе рөхсәтеннән башка ул соңыннан гына белә һәм хәтта безнең Фатихка үзенең шелтәсен дә белдерә. Менә шул рәвешле Фатих Әмирхан низамлы мәдрәсәләрнең дә низамын бузучы шәкертләрнең берсе була. Һәм менә 1905 елда 82 шәкерт әлеге мәдрәсәне ташлап чыга, чөнки алар реформа таләп итәләр. Алар арасында безнең Фатих та бар. Менә күрәбез, әлбәттә, ул үзенең үсешендә шулай бит теге йон уңайыннан гына сыпырып тормаган, кирәк чакта каршыда барган. Шулай тәрбияләнгән. Менә монда бер истәп җибәрәсем килә минем. Фатих Әмирханның формулашуында, аның алдынгы зыялы кеше, публицист, журналист булу формулашуында билгеле 1905-7 елга революцияны да онытып җибәрмәскә кирәк. Без соңгы вакытта ул революцияләр турында башкачарак фикердә, әмма ул чынлыкта шулай булган бит. 6 елда ул Париж коммунисты турындагы Рустан поляктан кергән текстны тәрҗемә иткән һәм башка яклардан да аның менә публицист кешәненә караганда бу 5-7 елгы революцияны зур этәргеш бергәнен күрәбез. Тагын икенче бер сүзем бар әле. Менә җәдитчелек мәсьәләсе күтәрелде. Ләкин Фатих Әмирханның бер мәкаләсе бар 10 елны язган. Мин җәдитче түгел дигән ул. Ләкин ул аның эшчәнлегендә җәдитчелек чагыла, үзен ифратчы итеп күрсәтә. Ифратчы, мин уйлыйм, ул бер радикализм дип. Мен ул җәдитчелектән тагын да югарыракка күтәрелеп, ана шундый радикаллеккә барган шәхс булып минем күз алдына килеп баса. Менә без монда әлегенә Фатих Әмирханның кичкенәдә үк басылып, инде яшьли үк матбугатта басылып чыкканын әйтеп уздык. Ул чынлап та яшьли басыла башлый, әмма беренче әдәби хикәясе Гарәфә кич төшемдә дигән хикәясе аның 1907 елда гына чыга. Бу вакытта Фатих Әмирханга инде 21 яшь була. Ул заман өчен бу бигрәк тә олы яшь санала бит инде, язучы өчен бигрәк тә. Әллә аның соң без белмәгән әсәрләре, башка әсәрләр бармы? Ул вакытта күрәсең инде ул 7 яшь булган. Аның Тукайда бит инде иҗат ашылган чыршушыңа керәйме. Ни без шундан укмыйк, Тукай белән алар икесе бер елны туган. Бит әйтмешә Шакир Мөхәммәдовны да кушып санарга кирәк монда сатирик язучы булгач, безнең Фатих Әмирхан үзе генә үсә алмагандыр име. Булар өчесе дә бер язмыш кичергәндәй кешеләр име. Теге Шакир Мөхәммәдов приказчик булуы, бу Фатих Әмирхан мулла малай булуы аларга гел зыян китереп тора. Тукай белән бик тиз дуслашып китүләре, өчесе дә үпкә урыннан үләләр име, өчесе дә сатирикалар име. Монда бик излеклелек бар. Фатих Әмирхан үзе генә тумаган, каяндыр килеп чыкмаган сатирик язучы буларак. Хәтта Тукайны Казан каршы алды дибез инде, Фатих Әмирхан булып дибез бит.
Галескар Камал булып каршы алды Казан дибез. Менә шуңа күрә монда бер әйбер. Безнең хәзер теге Тукай юбилейына әзерләнәбез, бик ныклап быймы. Менә ел сайын ул, һәр юбилей сайын Фатих Әмирханның юбилее туры килеп тора, Тукай белән тәңгәлеме, бер елны туганнар. Ибраһим Нуруллин юкка гына әйтмәгән инде. Туа да белмәде, үлә дә белмәде ди. Шуңа күрә быелгы елны да без хәтта Тукай елы, Фатих Әмирхан елы дип әйтсәк, ул зуррак әйбер булыр. Ну, аның менә Тукайның кисек башы басылып чыкканнан соң, шуңайдан рецензия язып чыга бит ул, нидән Фатих Әмирхан һәм ди мин Тукайны галәмнең иң улы юмористы итеп күрәм ди хәзер ди. Менә үзеннән дә зур итеп күрә белгән име. Гомумән без әзерләгән иҗат турында әле бүген иркенләп сөйләп Камил Кәрим үзе сатирик булгач, сатира яссылыгына барды да куйды. Дания ханым Галимә буларак әзрәк кенә. Менә сез әйттегез бит, яңа фактлар табылып тора. Дөрес, Фатих Әмирханның иҗат мирасын, аның тормыш юлы, иҗаты хакындагы бик күп мәгълүматларны зыялы, затлы Әмирханнар гаиләсе саклап калган булса да, Әмирханның беренче өйрәнчек әсәрләре һәм 30нчы елларда язылган күп кенә әсәрләре юкка чыкканнар, һәм гаиләнең үзендә дә шундый истәлекләр язылып калынган, булар хәтта махсус яндырылган дигән менә шундый истәлекләр дә бар. Ләкин шушы истәлекләр арасында менә кайбер фактлар бар, алар бүгенге сөйләшүне менә баетып җибәрәләр дип уйлыйм мин. Гаиләдә сакланган истәлекләр буенча Фатих Әмирханның беренче әсәрләре 1901 елларда басыла башлаган. Моны турында инде Зөфәр абый минем сүзләремне хуплар. Бу елда, нәкъ менә беренче елда Фатих Әмирхан Мөхәммәдия мәдрәсәсендәге Әл-Мәгариф дигән әдәби журналның редакторы була. Һәм шушы Кулъязма журнал. Кулъязма журнал. Һәм шушы журналдагы бик күп материалларны Фатих Әмирхан үзе язган, хәтта беренче өйрәнчек әсәрләрен дә шунда язган дигән мәгълүмат бар. Һәм шуннан чыгып, аның гаиләсе бик күп кенә истәлекләр. Фатих Әмирхан татар язучылары арасында 15 яшьтән әдәбиятка килгән язучы дип язып чыктылар. Димәк, без инде 21 яшьтә Гарәфә кич төшендәдән түгел, бәлки Фатих Әмирханның өйрәнчек әсәрләрен әз генә иртәрәк башлыйбыз. Кызганыч, аны бәяләргә бүгенге көндә безнең кулыбызда бу мәгълүматлар юк. Һәм менә әле генә әйтелгән сөйләшүләргә кушылып, мин шулай ук бер-ике факт кына китереп үтәсем килә. Менә аның формулашуында йогынты ясаган шартлар, тирәлек, әлбәттә, нәкъ шулай. Һәм шуның белән бергә онытмыйк әле менә Әмирханнар, аның бабасы, әтисе, алар инде логикадан, дин белеменнән, философиядан хезмәтләр язган кешеләр. Шул вакытта хәтта аның әнисе Рәбига абыстай, Яңа Бистәдә кызлар мәктәбе тоткан абыстай, ул шулай ук башлангыч мәктәп өчен дәреслекләр авторы булган. Күрәсең, бу гаиләдә әти ягыннан гына түгел, хәтта әни ягыннан да каләм тибрәтүгә сәләт, хәвәс булган. Һәм менә бу сәләт гаиләдәге 3 бала арасыннан нәкъ менә Фатихта инде әдәби куәт булып, безнең милли әдәбиятыбызны танытырлык куәт булып калкып чыккан диясем килә минем. Ләкин бит Фатих Әмирхан бит әле Казанда туган. Татар классикларынан минемчә бердән-бер Казанда туучы. Һәм Казан беләсез, ул нинди шәһәр ул вакытта? 20 йөз бар ахырында. Казан беләсез нинди шәһәр? Урыс шәһәре булган. Шуныктан ул Казанда театрлар куелган, башка яклар, газета, журналлар чыккан. Шуңа күрә ул тәэсирдә аңарга Фатих Әмирханга булган дияргә мөмкин. Фатих Әмирхан шактый бой иҗат калдырган язучы. Менә шулай да аның Резида ханым иҗатының югары ноктасы дип койса әсәрне әйтә аласыз. Мин ул сорауга әле барып җиткәнче Микрофонны якынрак. Иптәшләр биредә аның менә зур язучы булып җитешүендә гаиләви тәрбиянең бигрәк тә шәрих гыйлеме традицияләренең шул вакытта Казанда барган җәдитчеләр белән кадимчеләр тартышының, илдә барган революцион хәрәкәтнең зур йогынты ясаган барсы да әңгәмәдәшләрнең барсы да дип әйтеп үттеләр. Бу уңай белән мин тагын бер фактка, тагын бер даирәгә Фатих Әмирханны бөек язучы итеп үстергән рус һәм Авропа әдәбиятларының йогынтысына да тукталып үтәр идем. Рус әдәбияты, аның алтын гасыры, аннары аның көмеш гасыры. Фатих Әмирханга шул кадәр көчле тәэсир ясаган ки, ул авыру да булгач,
аяклары да хәрәкәт итмәгәч, башка татар язучыларына караганда да Рус, Европа әдәбиятларынан килгән тәэсирләрне башка язучыларыбызга караганда да көчлерәк үзләштергән. Bütün Avropadагы, рус мәдәниятендәге, аның көмеш гасырындагы ачышлар, модерн күренешләре, ул җәдитчелек, яңачылык дигән сүз, мөгезләй бер түгел. Менә буларның барысы да безгә, татар әдәбиятына, Фатих Әмирхан иҗаты аша үтеп керәләр. Бу мәсьәлә белән менә без икәү шөгыльләнәбез, Дания белән икәүләп. Шуңа күрә ул безнең өчен бик тә кадерле тема. Фатих Әмирханга тәэсир иткән Рус, Европа әдәбияты, алар белән багланышлар һәм безнең бүгенге әдәбиятчыларыбызны да, укучыларыбызны да куркыта торган теге әле модерн күренешләреннән экспрессионизм нәрсә ул, импрессионизм нәрсә ул дип, экспрессионизм тормыш ул тамук дигәндә күрсәткән ул, импрессионизм ул кеше җаныда һәм башкаларын да сурәтләгән. Рус әдәбият туктатам һәм рус әдәбиятының, дөнья әдәбиятының йогынтысы нәтиҗәсендә сез биргән сорауга инде менә хәзер җавап та биреп була. Аның микрофонны якынрак. Менә Таһир дәвам итсен әле. Рәхмәт кадерле. Президент ханым кызык кына әйтеп куйды, туктатам дип. Президент ханым киләчәк өчен монда без туктата торган идек хәзер. Таһир әфәнде. Һәрхәлдә Фатих Әмирхан бик бийек әдип, бийек язучы. Ул безнең татар әдәбиятының яңарышында төп рольне урын уйнаган шәхесләрнең берсе. Дөрес 20 гасыр башы язмаларында һәр вакытта Гайс Хакый, Габдулла Тукай, Фатих Әмирхан, Галимҗан Ибраһимлар исем бергә йөри. Һәм ул шулай ук үзенә үзе аңлашыла, ул дәлилле. Инде Фатих Әмирханның иҗаты бик бай иҗат, ул шул ягы белән бик кызыклы, аның һәр бер әсәре оригинал әсәр. Алар бер генә хикәясе дә, бер генә күләмле әсәре дә бер-берсен кабатламыйлар. Ләкин шулай да иҗатның да бит таҗы була. Һәр хәлдә Фатих Әмирхан көн күзлегеннән караганда мин мәсәлән аның бер 3 әсәрен санар идем. Аның әлбәттә зур игътибар үзәгендә булган һәм ул урынлы да аның Хаят повесты. Инде гәрчә үзгәртеп кырыйларында күпнер күләмдә үзгәрәк мөнәсәбәтләр дә яңгырады бу әсәргә, мин Фәтхулла хәзрәтне санар идем. Көчле әсәр. Һәр хәлдә менә аның даирәсе, һәр хәлдә руханилар булса да, ул менә аның җитлегүе, шәхес буларак, дөньяны аңлавы буларак һәм татар мәдәният, татар дөньясының үсешен күз алдына китергән дәлил буларак Фәтхулла хәзрәт. Һәм инде иң матур әсәрләреннән берсе, инде һәр укыган саен яңадан укыган кебек укыйсың, аның кадерле минутлар. Менә күрәмсең, менә ш әсәрләрнең матурлыгын сире нәрсәдә. Менә ул бүгенге көн укучыларында моңа кадәр дә галимнәрне кызыксындырган һәм хәзер дә ул кызыксыну дәвам итә. Менә шул серләре Резидә Ганиева үз хезмәтләрендә шулай ук тигез сүзләр драмасын да атый. Шулай бит. Инде бу турыда соңрак Хаят дигән Сүз чыкты монда. Хаят повесты ул аерым тукталуны таләп итә. Шуңа күрә аның турында сөйләшү башлаганчы, әйдәгез бер видео язма карабыз. Инде видео язмага кадәр менә бу Хаятның икенче өлешен дәвам иткән драматург, Чаллыда иҗат итеп яшәүче Рауил Сабур да студиябызга килде. Аны каршы алабыз. Чаллы ерак ара, әйдә Рауил кире утыр. Һәм инде хөрмәтле каршы алганны оештырыр өчен. Хөрмәтле тамашачылар, бу урында әлбәттә сез галимнәрнең сүзләрен шул кадәр диккать белән тыңлыйсыздыр, ләкин студия телефонда онытып куймагыз. Менә шулай да гади тамашачыларның да фикерләрен беләсе килә. Укыламы бүген Фатих Әмирхан? 570-50-75 телефоны буенча шалтыратыгыз. Хәзер инде Хаятка күчәбез. Сөйкімлі бет. Ол бек сөйкімлі. Тоқта, мен аны сүйем түгіл мұсың? Ләкин бет ол ұрыс малайы. Михаил ұрыс малайы. Әстағфирла, тәубә, әстағфирла. Мен ұрыс малайын сүйем. Әстағфирла. Михаил да Евгений да студент егеттәбі арасы да кәфірлер. Я илахым өзің сақла,
Алар барысы да кафирлар. Ләкин мин Михаилны сөям. Мин кафирны сөям. Астагфирулла, тәүбә, астагфирулла. Кичер, Ходаем, мин кафирны сөям. Ya Xudayım, niye sen Mihail'ni Müslüman etmedin? Niye sen onu Müslüman edip yaratmadın? Ya Xudayım. Koya barır ajiyinin ələsin. Nişik koya? Eminelerge? Eminelerge barasını bilem. Hazır hoş buldu. Oş oşap namazını okuyup barırsın. Onda ужин була iş. Bulsa. Өзі бізді аштырған кіші шекілі анда барға шетлігі баша бұтырып, бірді келешкәлішті өліл. Намазыңны да үйде оқырсың. Өзі бізді оқымағанына, анда барға оқып ересің, бармасың сені? Hürmetli tamaşaçılar, Medeniyet Dünyası'nda topşuruğu turudan turu efirde bara. Бүгінгі сөйлешуіміз татар әдебиеті классигі. Yazушы, драматург, өткен қалемлі публицист һәм журналист Фатих Амирханға бағышлана. Һәм Искәндәр бізге бір шалтыратуда бар дейлер. Алло, исәмсіз? Тыңлайбыз сезне. Алло. Исәмсіз. Хәйлі күн, исәмсіз. Тыңлайбыз сезне. Мен Фатиева Мустафидәк булам. Хатиев Вәлинең иптәше мин. Минем иптәшем үзе исән вакытта дәреслекләр төзүче һәм диафилмнар төзүче кеше. Фатих Амирхан хакында да диафилмнар төзегән иде ул. Аның бит музее бар 70-нче мәктәптә. Ул музей исән микән? Имында шул музейда катнашучы бер иптәш бар микән? Алар нинди шартлар үткәрделәр икән Фатих Амирханның юбилее буенча? Зур рәхмәт. Рәхмәт шалтыратуыгызга. Әйе. Вәли абый чынлап та безнең күренекле педагогларыбызның берсе иде. 170-нче мәктәптә менә аның директоры Рәмзия Габдулхакның вакытында Фатих Амирханга багышланган бик әйбәт бай музей төзелде. Ул Фатих Амирхан урамында урнашкан. Һәм ул музей бүген дә эшли, аның экспозициясе гаҗәеп бай. Әлбәттә, гомумән әдәбият музее барлыкка килгәннән соң Фатих Амирхан бүлеген оештыру өчен бик ныклы нигез була ала. Биредә әлбәттә бар, менә Резида ханым Кадыровна ул музейны оештыруда бик актив катнашты. Безнең Зөфәр Зәйниевич ел сайын анда фәнни конференцияләр уздырыла иде. Ул музей бүгенге көндә дә эшли. Эшли, өстәп әйтәсем килә шуны, кызганычка каршы директорлык вазифаларын үтәүдән Рәмзия Исламова киткәч тә, бу музейның эше сүнеп калды. Аны терелтәсе, яңартасы бар. Ел сайын без анда барып Фатих Амирханны искә ала идек, иҗатының биеклеген күрсәтә ала идек. Ләкин мәктәптәге музей инде. Менә бу мәктәптәге музей ниндидер зур музей ачырга җирлек булсын иде. Менә аның юбилей вакытында да бу турда сөйләшмәгәч, кайчан сөйләшербез, бит безне ишетсеннәр иде. Ишетерләр дип Вакыйф уйлыйм. әфәнде, бу турда хәбәрләр юкмы, ниндидер яңалыклар музейга кагылышлы? Безнең бит әдәбият музее ашу турында сүз бар иде. Классикларыбызның да музей булмагач Казанда үскән Амирхан, Фатих Амирхан. Бу музейны ачу турында инде ул сүзләр безнең калкып тора. Сөйләшү бара, әмма теге конкрет әле эш гамәл юк әле менә шулар. Юк әле. Әмма аларның бөтенесен җыеп бер әдәби музей ачу турында сүз Ул турында сүз бара, безнең менә шул милли музей кысаларында әдәби музей ачу турында сүз бара.
Бу безнең барысы да киләчәк эше булып иншалла тормышка ашсын бирсен Ходай. Искәндәр, менә тамашачыбыз бик яхшы сорау бирде һәм менә бәлки киләсе шалтыратучы да ниндидер фикерләр әйтер. Алло, исәмсез? Алло, тыңлыйбыз. Исәмсез. Хәерле көн, исәмсез, тыңлыйбыз сезне. Мен сезгә бу матур тапшыруы өчен рәхмәтләремне әйтәсем килә. Бу Рәмзәгән Җанишның манып була бу. Фатих Амирхан тормышы турында, аның иҗаты турында. Һәм аның иң беренче мәдәниятебез әһеле буларак бик олы кеше булуын әйтәсе килә. Һәм аның иҗаты мәдәниятеннән чыгып бәялисе килә бүген. Ул бит чын мәгънәсендә мәдәниятебезнең нигезен салган кешеләргә керә. Фатих Амирхан. Менә бу турыда әле сөйләшербез. Искәндәр хаятка кайтып, чөнки унытылып та китте инде. Менә без әле генә караган видео язмада, алдарак караган видео язмада, анда ике хаят, берсе Камал театрында куелган хаят иде, икенчесе менә студиябызда Равил Сабыр утыра. Аның дәвамы, хаятның дәвамы һәм ул бүгенге көндә Шоллы театры сәхнәсендә бара. Менә инде 20нче гасыр башындагы тема хаят, бүгенге көндә вакыйгалар бүген 21нче гасыр кешесендә нәрсәсе белән үзенә җәлеп итте менә Равил? Бу спектакльне кую идеясе режиссер Булат Бадриевтан чыкты. Ул Амирханның иҗатын бик яхшы белә, бик ярата, аның тигезсезләрен дә куйганы бар. Һәм аның күптәннән инде хаятны куясы килә иде. Ул үзенең шушы теләге белән теләге турында миңа сөйләгәч, мин пьеса ясап карарга тырыштым бу әсәрдән. Ләкин хикмәт шунда ки, Амирхан хаятны башта шуннан да пьеса итеп яза башлый. Аның исеме була Матур хатын. Менә шул аның сүзләрен язып алган идем. Бу хикәя ул Матур хатын исеме белән пьеса булып языла башлаган иде. Яза торгач, мавзук пьесалыктан тарсынды да хикәя тарзына әйләндерелергә тиеш булды. Бу тарзда инде озын бер хикәя булып чыккач, икегә бүлеп нәшер ителергә уйланылды дип яза ул. Аннан соң уларны тагын әле дәвам итеп, аннан роман да ясамакчы була. Ләкин менә шушы аның дәвамын язуы да билгеле, ул кайдадыр басылган да булган. Менә аның планы да булган. Һәм инде бу план сезнең ничектер пьесада чагылышта. Менә шул планны да кулланып, без шушы әсәрнең дәвамын да язып, спектакльнең дәвамы белән бергә күрсәтергә дигән шундый фикергә килдек Чаллы театрында. Һәм дәвамы итеп без алдык Гаяз Исхакыйның Татар гакалы хикәясеннән кайбер хадисә язмыш. Кайбер сюжетларны. Нәтиҗәдә менә шундый спектакль килеп чыкты. Әни өчен хәзер 100 ел үткәч бу темага Чаллы театры яки мин яңадан шушы әсәргә без мөрәҗәгать иттек. Чөнки беләсезме, анда бит хаятның Гали белән Салих арасындагы сойлау гына түгел. Менә без татар халкы, безнең Татарстаныбыз ничектер Европа белән Азия арасында, әйме? Без үзебезне күпер дип атарга яратабыз инде. Без Европа белән Азия арасында күпер дибез. Ләкин миңа калса, без әле һаманда ничектер үзебезнең төп юлыбызны, без кем белән, без Европа беләнме, без Азия беләнме, без сойлап алмаганбыз кебек. Әгәр дә менә без хәзер Казан урамнарына чыгып карасак, андагы татар кызлары бик кыска мини итәк белән дә йөри, гарәп яулыклары белән дә йөри. Шуңа күрә менә ул әсәрдә күтәрелгән проблемаларның берсе дә миңа калса әле искермәгән һәм Чаллы театрында килгән тамашачыларның спектакльдән соң әйткән фикерләре менә бу Чаллы театры бу максатка иреште микән, моны галимнәребездән сорарбыз хәзер, чөнки алар да спектакльне карады. Бер тамашачы Фатих Амирхан бүген укыламы дигән сорауга җавап бирергә тели. Алло, исәмсез, чистайдан шалтыраталар дип әйттеләр безгә. Алло. Исәмсез. Хәерле көн. Мин сезне Чистай районы Мөслим авылыннан Мерсияпова Резида Габбасовна, рус теле укытучысы.
Бик яхшы әйе. Менә мин үзем гоммәт татар әдәбиятына мөкибән кеше, вакыт кеше. Фатих Әмирханны шулкадәр ултап зыялы язучы итеп саныйм мин аны. Үзем рус теле әсәрләрендә укыганда, рус телен әсәрләрен укытканда, Тургенев әсәрләрен укыганда һәр вакыт мин аның белән параллельлек китәм. Әле бүгенгесе менә Егыга әсәрлек вакытында, Сочинский әсәрлек вакытында аның мисалларын балаларга фикерләү ягыннан һәр вакыт китерәм. Сезнең менә монда тапшыру оештыруыгызга гомумән бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Зур рәхмәт. Яшьләр дигәндә безнең арада бит әле яшь язучыбыз бар. Менә алар ничек карый икән? Аңа мөрәҗәгать итәргә теләгән идек монда. Фатих Әмирханның нашры турындагы ихтиялатларын укыганда мин бер нәрсә шаккатам. Менә безнең аларның яшьлеге белән менә безнең яшьлек арасында аерма бөтенләй юк дәрәҗәсендә. Аерма шул гасырларның төрле булуында гына. Менә нәрсә генә вакытта инде. Алар бит инде мәсәлән Фатих Әмирханнар бушлай дигәндәй, үз акчаларына дигәндәй гонорар алмыйча Алисна газетасын чыгаралар. Бездә бүгенге көндә яшьләр шул теге юк акчага газет журналында эшләп йөрибез инде. Шулай мәсәлән Фатих Әмирханнар алар татар телен саклау, аны югары дәрәҗәгә күтәрү өчен тырышканнар бит инде. Безнең дә бүгенге максатыбыз шушы. Алар инде шул Европа дәрәҗәсендә урыс мәдәниятенә якынайта тырышсалар, без хәзер киресенчә артык урыслашып, артык европалашып киткән татарны киресенчә өчен татар итеп саклашып тырышабыз инде. Шулай ук Фатих Әмирханнар чорында да мәсәлән алар гел күзәтү астында цензура булган инде. Бүген дә шул ук халәттәбез. Хәтта үзебезнең бинада да секундлар, минутлар белән безне сәләп күзәтеп торалар. Шулай Фатих Әмирхан ул татар прозасын үстерү өчен яңа алымнар турында уйлана, ул Чеховны, Толстойны укый, татар прозасын яңа юлга кертүдә иң төп кеше булып тора Фатих Әмирхан. Бүген дә безнең дә бөтен төп яшь язучыларның максаты шул татар әдәбиятын, татар прозасын күтәрү, шул аны дөнья аренасына чыгару бит инде. Фатих Әмирхан мәсәлән үзенең яшьтә менә хәзер 100 еллык бит инде, минем шикелле булган бит инде. Шушы гарипләр арасында утырган, ул бит инде мәсәлән Галимҗан Ибраһимовка да иң беренче тегезәки шәкерт мәдрәсәнең кулын әле Тукайлар да ошатмаган, беркем ошатмаган, монда талант бар дип Галимҗан Ибраһимовны ачкан кеше бит инде ул. Шулай ук аны теге тәнкыйтьтә булган дусларына карата инде уларны күтәргән, күрә белгән һәм теге әле теге вакытта бит инде яшь язучылар дирәк бузаклык юлына кирип киткәннәр. Фатих Әмирхан аларны саклап торган инде теге эшлекләрдән саклап, һәр яктан үрнәк, безнең яшьләр өчен иң үрнәк булырлык кеше. Монда Казанлылар журналыннан 2 проза бүлегеннән икәүләшеп килгәнбез икән Рөстәм белән. Берәйберне әйтмичә калмыйбыз. Чөнки Казанлылар журналы Тукай елыннан, Фатих Әмирхан елыннан файдаланып, сатирик әсәрләргә конкурс игълан итте. Аны Печән базары дип атадык без име. Бу сатираның иң тансык вакыты хәзер. Әгәр инде Фатхулла хәзрәт 100 ел элек язылып та бүген дә актуаль икән име? Сатира язарга вакыт җитте. Чөнки менә без хәзер үзебезне, безнең буын, социализмнан базарга килеп кергән буын Фатхулла хәзрәт кебегрәк хис итәбез. Көн саен нәрсә беләндер шаккат тора. Телевизорда һәрбер яңалык шаккат тора. Бер теге ваучер тотып, агач атланып калган буын бит инде безгеме. Шуңа күрә сатираны язар вакыт җитте хәзер. Дөрес инде безнең сатирик матбагалар юк. 100 ел элек ул җидәү булган газета журналлар. Менә шушы Фатих Әмирханнар, Шакир Мөхәммәдов, Тукайларга алар 7 матбуга булган газета журналлар. Безнең хәзер берәү генә ул. Ләкин Казанлылар әдәби журнал буларак сатирик нене үз өстенә ала. Бигрәк тә патриот инде Казанлыларның Камил Кәримов. Менә бу хәятка тагын кайтыйга бер генә сорау, чөнки Рауль Сабыр нәкъ фикерләрне ишетер өчен Чаллыдан килде. Резида ханым, менә бу спектакльне сез карадыгыз, беләм, менә бу Рауль Сабыр Фатих Әмирханны дәвам иткән икән, аны гомумән менә бу дәвамны ничегрәк кабул иттегез? Фатих Әмирхан шулай языр идеме? Фатих Әмирхан икенче төрлерәк языр иде билгеле. Рауль Сабырлының мин тексты белән сәхнәләштерелгән әсәре белән танышкач та, гомумән алганда эш уңышлы башкарып чыгарылган дип дигән нәтиҗәгә килдем. Режиссерга да, авторга да үземнең рәхмәтемне белдереп, шул вакытта андагы хаят ролен башкаручы Гүзәл Исмәгыйлова алдында да бик матур гына әйтеп, молодец дип баш иеп, шуны әйтәсем килә. Билгеле, Фатих Әмирханның хаяты ул хаятның җанын ачкан романтик әсәр. Бу турыда нинди әсәр, бу реалистик романтик, бу хакта фикерләр күп булды. Рауль Сабырлы ничек икенчелешен үстереп җибәргән соң, ул аның романтизмын да саклаган, реализмга таба да хәрәкәт иткән, татар тормышындагы мәдәни күренешләр белән, иҗтимагый
хаят белән дә тыгыз бәйли алган, җәдитчелектә килеп кергән, киләчәктә патша төшереләчәге дә искә алынган. Ачык финалда сакланган. Ачык финалы да табылган. Финалы билгеле кызык. Финалын ул Фатих Әмирханга аның иҗатына хас булган алымдагыча биргән. Фатих Әмирханның байтак кына әсәрләре шулай билгесезлек белән тамамлана бит. Менә шул билгесезлек монда да сакланган. Бәлки сез аны ачкансыздыр, күрсәткәнсездер, башка бер урында театрда тагын ничек яңгырагандыр. Гомумән алганда мин бу куелыш белән канәгать калдым. Әйтергә кирәк, Гаяз Исхакидан тавышлыгына, татар гакылынан гына түгел, әле ул өйләнмәгән иде дә, ул әле икеләнә иде дә, һәм башка һәм дә Тренче кызынан да матур гына күренешләр, эпизодлар килеп кергән, әле яктырып китә, әле аның хаяты теге Гаяз Исхакиның шул теге сәгадәте кебек яктылы кояш яктылганда Мәскәүгә барырга омтылган кебек, әле ул аның җаны бәргәләнә. Булар барсы да бар. Сезнең өлештә шулай ук хаятның сез язган әсәрдә хаятның психологиясы матур ачылган. Әмма анда сез реализмга таба хәрәкәт иткәнсез. Бу реалистик психологизм. Әмма начар түгел, киләчәктә дә сезгә шулай эшләргә. Кем белә, киләчәктә дә Рауль Сабырны, яшь Рауль Сабыр дәвам итеп, аның да финалын дәвам итәргә була. Бу уңай белән тагын бер-ике сүз әйтәсем килә. Әлбәттә, бу спектакль буенча түгел, Фатих Әмирхан үзе дә Хаят әсәренең икенче кисәген тәмамлаган дигән сүзләр бар. Мәсәлән, 58-нче елда Хай Хисматуллин 2 томлык чыгарган вакытта кириш сүз яза, менә шундый фикер әйтә. Менә Дания Фатиховна әйткәнчә, әлбәттә сакланмаган аның мирасы тулысынча. Анан тагын шунысы бар. Анасын легендалар йөри бит, сатып алганнар. Гани бай Мөхәммәд Мәгдиевның реализмга таба дигән хезмәте бар бит. Менә уланда бик матур прототиплар мәсьәләсенә килеп керә дә, һәм бик матур Фатих Әмирханның хаят повестына барып чыга. Оларның икенче өлешен Оренбургтагы Гали Хусейновларның Үлмәс ханым менә шуның язмышы дип ул аны шактый чыганакларга таянып фактик матур дип әйтә, дәлилле шандырлык итеп Авзал Шамовка җибәргән хатларны таба. Ике хатны, менә шу хатлар аша шушы икенчелешне булуын һәм язылып үзенең инде прототип булган бай кемнедер договор төзетеп фәлән меңгә 15 мең, 10 мең һәм 15 мең дигән ул вакытта ул бик зур акча булган ул. Шушы акча белән сатып алып юкка чыгарганмы, кайдыр яшәп куйганмы, бу нисханың язмышы билгесез дип кызганыч. Менә шулай Хаят дигәннән хаятка ашаган бер рәсем күрсәтим әле менә мин. Яңалык дигән идегез, кичкенә генә яңалык та алып килдем мин. Менә бу ханымга карагыз әле, нинди чибәр, гүзәл ханым, 2 университет Германиядә бетергән, белмәгән теле булмаган бу Сара Әхмәрова, дөнья гүзәле заманында Фатих Әмирхан бу кызга гашык булган. Бу турда миңа Заһидә Тинчурина сөйләде. Нәкъ менә хаятның язмышын хәл иткән шикелле, ниндидер күләмдә чагыштырма ясарга мөмкин. Гаяз Исхакида бу кызга гашык булган. Ухаживать иткән аның артыннан, ләкин инде язмыш башкача алып киткән. Бу безнең хаятыбыз, бу сарабыз рус кешесенә кияүгә чыккан һәм католик динен кабул иткән. Менә ул вакытта ниндидер язучылар аңа игътибар иткән булсалар, бу котчыккыч фаҗига була, бик шау-шу куптаралар. Хәзерге яшьләр әйтер инде, электә булган бит менә татар кызларының руслары шул. Ләкин булган, ләкин бу фаҗига белән тәмамлана, чөнки гаиләсе аны читләштерә үзеннән һәм ул шул гайры табигый хәл булган инде ул бишер өчен. Фатих инде менә бу спектакльне дә карадык. Гомумән Фатих Әмирханны әйтәсе килә, татар театрын оештыруда, аңа нигез салуда ул бик зур өлеш керткән, артист буларак та баш рольләрне башкарган, техникумында, театр техникумында да укыткан. Гомумән спектакльләргә рецензиялар язган. Әлбәттә әле тигезсезләр һәм яшьләр авторы да Фатих Әмирхан. Әйдәгез менә бу әңгәмәбезне бүлеп, бу урында тигезсезләр әсәреннән бер өзек карабыз. Бу студент белән Рөкия туташ шексез кычкырышырлар инде. Менә бер компаниядә анда Рөкия да бар. Мен сөйләп киттем моңа. Татар бетәргә тиеш дип. Татарның мәйтәм моның үзенең бер нәрсәсе дә юк бит. Шуңа күрәләр бетәргә тиеш.
Şuna göre biterge tiştim. Rıkıya yok di. Jalap. Siz yalganlıysiz. Bu dürüst tugul. Ul belki sizden көрмей turgan gözleringizge gina şulay көрünө turgandır. Rıkıya. Bu ne topaslık? Alar gafı etsinler. Özleri sebepşi buldular. Süleyman ably, aydagiz terrasaga. Sözümüzün ahırı bulayga gider dep hiç uylamagan edim men. Ne buldasan? Rıkıya tutaşның ол kadar şovinist, naционалист екенін мен білмедім. Шул минутта башыма келген бірін айтып ташладым. Тотарның қазіргі іштері барысы да вақытлыша безек шекілдігін әшілер. Барысы да мектеплері де, литературасы да хлам болып қалырлар деген едім. Міне шошы еш келіп шықты. Юққа, кайфыңны бұзған сығырық. Фанвизінің Иванушкасы бір уақыт рус милләті, рус мәдениеті туғырысында шундай түбән фикірді болған. Аңар қарап рус мәдениеті үшуден, рус милләтіні бұдан тұқтаған не? Біз қазір рус милләті шул шырда кешірген қалыны ұздырамыз. Бізде де шундай Иванушка аптылықлар бұлай екен. Кайф кетуден бігерек алардан білерге. Hatta şunday kılıkı bulganlıklar için onları kızgandırma kiler. Şulay bit, Süleyman abi şulay bit. Ivanuşklar, Ivanuşka Abdulklar. Minip tırıp aşuğum kile. Tanışlar, Nırıkıya. Niye yok nersek aşuğ kilirge? Men yıllık tarihı bulgan. Başkalarınınkından bir de konuşmasık sereti bulgan. Özünün yazığı, edebiyatı, şırı, küyü bulgan. Asırlar boyunca mektepleri ve medreseleri bulgan milletinin bir nersesi de bir vakitte da yolda çıktık. Çığa almayın. Alarını yolda çıkar, mene Ivanuşka Kluklar kulundan kile turgan iş tugel. Şulay bit, Süleyman abi şulay bit. To'qay zamandaşları turunda сөйлешүүбүздү давам этебиз, урматтуу тамашачылар. Эфир турдан тур эфирде бара тапшырууубуз. Hem бизге шалтыратуучулар да бар экен. Алло, исемсиз? Тыңлайбыз сизни. Алло. Алло. Исемсиз, тыңлайбыз сизни. Алло. Ая. Айтыңыз. Музейда эшлөөчү Рамзиевдин киши. Биздин музейда Фатих Амирхандын Хаят колязмасынын 22 дәфтердеги түп нускасы саклана. Ая. Bizim de onu üzerimiz ötkərgən şaralarda hər vaxtda da kürsətib kileriz. Bir-iki dəftərin. Hem onun başını oxurumu ikenin elə bir spesialist məxsus qarağanı yox. Şuna görə Siz ikinci bölegi bulurğa mümkün deysiz indi? İkinci bölegi bulurğa da mümkün. O 22 dəftərdən, o ortalama isen vaxtda Valimcan tərəflərinin kvartirasında Riza Fakhridinov'dan anağı yolu. Şunda boşta bir koruyanlar son onu Leyliye Boybulatova degan. Munda bir teli fenni yaşışqa taba tarta başladı. Züfer abi bu sizge mağlum mu? Bu qolyazmalar? Çok qoydu, bizim müdürata başardı. Züfer abi, hazır bir sekund, siz hələ o litrığız tağında bir şaltıratışını qabul etdik hələ. Alo, isəmsiz. Onun belki şunda yangalıqları vardır. Alo? İlgilik bir de yığılgan galimlerge bir zor aytasım ki de zor rahmet. Çünkü onların şunday ezirlikte bulları, şun galim bulları görünüp tura. Bir zor rahmet hemesine de. Şatlanıp tığma buturam. Özümden sözüm nese turunda. Abdullah Tukay bilen Fatih Amirxan'ın aralaşığı turunda. Abdullah Tukay 7-ci yılını Uraski'den getir aldığına bek ikilenip tura. Koytum miken min Kazan'a yok miken deyip. Hem anı nıklap şakruçu bula Al-İslah gazetesinde işlevşi kişiler redaksiya. Ул газетаны чыгара Фатих Амирхан, анда гимназистта чыгара, ул яшьләр газетасы була. Менә шуннан кайткачтын, иң беренче очрашуда ул Габдулла Тукай Фатих Амирханны күргәч, аны сизеп ала. Аның нинди шәхес икән? Габдулла Тукай белән аралашуы җиңел түгел, бик зирәк кеше була, бик акыллы кеше була, ул бик разборчивый кеше була дуслыкта. Siz аны бик яхшы беләсез. Һәм шул дустыгаларның ахырына хәтта бара. Әлбәттә инде бу мәгълүматлар белән бик күпләр таныштыр. Без менә монда сөйләшәбез язучы Фатих Амирхан турында. Публицист, журналист Фатих Амирхан турында чыннан да бер сүз дә әйтелмәде. Бәлки тамашачы шуңа борчылып та шалтыратадыр. Зөфәр абый, менә беренче сорауга кагылышлы. Менә бу нусха белән сез танышмы? Бу кулъязмалар мәгълүм Эш булай тора.
Фатих Амирхан турында бүген сүз калып качтын. Әйтергә кирәк, без бүтән Фатих Амирхан язганны укыйбызмы, юкмы? Бүгенге укучы укый аламы, юкмы дигән сорау туа. Әйтергә кирәк, мин Галимҗан Ибраһим исемендәге институтта эшлим. Безнең Галимҗан Фатих Амирханның 100 еллыгына безнең институт галимнәре аның 4 томлыгын чыгардылар. Менә мин аларны алып килдем. Аның бу томнарны эшләгәндә билгеле кулъязмаларга да мөрәҗәгать итү булды. Ул эшләгән газета журналларны девизи дип әйтәләр инде, күз карап, һәрберсен күз алдына куеп карап чыгып әзерләнде бу төр том. Ләкин чынлыкта Фатих Амирханның иҗат мирасы күпкә зур. Кызганычка каршы ул вакыттагы идеология аркасында, башка төрле таләпләр аркасында без аның күләмен дә билгеле бер рәвештә генә алырга туры килде. Анна һәм аның әле Фатих Амирханның ачылмаган әсәрләре бар, кулъязмалары бар. Мәсәлән, ул 21-25 елларда көндәлекләр алып бара. Бик кызыклы көндәлекләр, шул вакыттагы васыятка мөнәсәбәтләр. Алар әле эшләнмәгән, кертелмәгән томнар. Зөфәр абый, киләчәктә аның академик басмасын әзерләр кирәк. Инде 30 елга якын вакыт узган. Буламсың академик язма? Мин хәтерлим, 120 еллыгы алдыннан сез әйткән идегез, менә 125 елга бу басманы әзерләргә дип тәкъдим белән чыккан идегез. Ниндидер үзгәрешләр бармы? Мин зарлану булып яңгырар инде. Зарланыгыз. Нәрсә җитми? Нәрсә җитми? Чөнки көч җитми. Безнең менә институтта 7-8 кешелек текстология бүлеге бар. Без менә 10 еллап инде Гаяз Исхакның 12 томлыгын әзерләү өчендә эшләдек. Хәзер менә бүгенге көннәрдә Тукайның 6 томлы академик басмасын әзерләүгә кирешеп киләбез. Галимҗан Ибраһимов безнең читтә калып бара. Менә баягырак кына радиодан да сөйләделәр, Мәҗит Гафури уңае белән. Мәҗит Гафуриның да академик басмасы юк. Фатих Амирханга һаман да чират җитми. Чират җитми. Чөнки безнең кешеләребез аз бу эш белән шөгыльләнмиш. Шулай да теге язма, кул язма мәсьәләсендә әйтмәдегез, билгеле идеме ул сезгә менә ул музейда сакланган? Мин дөресен әйткәндә бу мәсьәләгә әйтә алмыйм. Чөнки мин үзем 3нче томын әзерләдем. Аны публицист буларак. Әдәби әсәрләрен әзерләделәр Фатима Ибраһим белән Наҗа Садыйкова. Менә бу минутта гына кистереп әйтә алмыйм. Ләкин өйрәнергә кирәк, безнең архивта, безнең институт архивында да Фатих Амирханның бай шәхси архивы бар. Без аны белән эшләттек, тикшердек, чагыштырдык. Менә безнең 5 минут вакыт калды. Бәлки Рәмзия Абзалина, музей хезмәткәре, киләчәктә аның хәятының 2нче бүлеген табырга ярдәм итешер әле. Ана да ярдәм итешер. Аның белән бәйнәшкә керербез бу мәсьәләдә. Бәйнәшкә керергә кирәк аның белән. Хәзер безнең тамашачыбыз шалтырата, бик дулкынланып, менә Тукайның да 125 еллыгы, Фатих Амирханның да нинди чаралар уздырылачак? Вакыйф абый, бу сорау сезгә юллана. Быел әле күптән түгел генә Түрксой халыкара оешмасы тарафыннан 2011 ел Габдулла Тукай елы буларак игълан ителде. Менә безнең быел 97 язучыбызның юбилее һәм шуларның байтагының, шул исәптән Фатих Амирханның да юбилее менә шушы Тукай елы әләне белән үтә. Монда инде сүз булырга мөмкин, күләгәдәрәк тә калмыймы Тукайның менә Фатих Амирхан дип. Әле менә бу юбилеяның безнең инде ул ел башында башланды. Тукай музейында булды, безнең искалу кичәсе, мәктәпләрдә, вузларда булды. Менә әле бүгенге менә бу шушы безнең сөйләшү дә менә шушы. Менә бик зыялы галимнәребез, язучыларыбыз утыра. Бу шулай ук мин моны бик зур, бик матур чара дип уйлыйм. Һәм бу бик нәтиҗәле чара менә бу телевидение файдалану менә бу мәсьәләдә. Бездә бүген әле искалу кичәләрендә 400-500 кеше булырга мөмкин. Ә монда бит 100 меңнәрчә кеше менә моны карый. Менә бик матур сораулар бирәләр. Халык үзе катнаша. Димәк инде бу бер чарада уздырылмаячак, зур масштаблы дигән сүз. Андый республика күләмендә уздыру дигән үз максат юк. Куелмадымы? Бу инде һич кенә дә бу Фатих Амирханның ул дәрәҗәсен төшерү дигән ни түгел. Менә әйтәм, менә шушы ул безнең бит юбилейны җыелыш
искалу кичәсе итеп уздыру гына әле ул теге не түгел, бердән бер юл түгел. Моның бу юллары бик күп. Теге хәзер бик шундый төшенчә кертеп китте, формат дип әйтәләр инде. Мондый форматта да була. Әле безнең ул юбилей ул ел буе дәвам итә. Аның башка форматлары да булыр. Формат дип инде без татарда эш гамәл дигән бик матур сүзе бар аның. Бакыйф абый, бүген галимнәр күп җыелды. Алар бәлки менә бу фикерне әйтмәдем, менә моны әйтмәдем, бу моңа кагылышлы сораулар бирелмәде дип Дания ханым менә нәрсә әйтергә тели идегез? Мин Вакыйф әфәнденең сүзен генә дәвам итмәкче идем юбилей мәсьәләсендә. Менә Фатих Әмирхан ул 20-нче йөзбашы татар яңарышында үзенчәлекле урын тота торган шәхес. Ул 20-нче йөзбашы татар яңарышын оештырган, аңа юллар сызган һәм аңа юнәлеш күрсәткән кешеләрнең берсе. Һәм бу әдәби эшчәнлеге белән генә түгел, әдәбиятта бик зур тәҗрибәләр уздыруы инде аның гомум билгеле булса да. Ул гомумән 20-нче йөзбашы татар зыялыларын туплап торган кеше. Һәм аларны милләт өчен хезмәт итүнең мөһимлеген иң алга куеп эш иткән, аны девиз итеп күтәргән кеше. Һәм менә Бакый Урманчының шундый сүзләре билгеле. Ул Фатих Әмирханны көнбатышка йөз тоткан татар зыялыларының идеаль модели иде ди. Ләкин бу идеаль модель, ул көнбатышка йөз тоту, ул милләт файдасына була. Һәм безнең 20-нче йөз яңарышы милләтне үстерү, милләтнең якты киләчәге хакына булган булса, менә шушы фикерне яңарыш нигезенә салучы бик аз санлы кешеләрнең берсе Фатих Әмирхан. Һәм уйлап карагыз, ул бит 20 яше тулганчы аяксыз кала. 40 яше тулыр алдыннан ул инде юк. Ләкин без аны бүген ничек итеп искә алабыз, ничек итеп сөйлибез? Без әле аның хакында әйтелергә тиеш сүзләрнең бүген 1000-нән берендә әйтеп өлгермәдек. Ул гражданлык батырлыгы күрсәткән кеше. Шуңа күрә Фатих Әмирхан турында сүз Габдулла Тукайның уздырыла торган конференциясында да гомумән 20-нче йөзбашы татар яңарышы, җәдитчелек хәрәкәте, әдәбиятның үсеше хакындагы теләсә нинди чараларда, мероприятияларда үзәктә тора. Бу да бик мөһим бит. Хәсән Туфан үзенең Магикан поэмасында аның турында арбада утыруын әйе аяклары бәйле Прометей дип әйткән була. Гафу итегез, кунаклар, әлбәттә Мөхтәрәм җәмәгать, бәхәсләр бетте инде. Дания ханым әйтте, без тигезсезләр үзегеннән дә күреп уздык. Менә бу тигезсезләрнең үзегендә төп сүзләрне дә яңгыратырга тырыштык. Аның турында сөйләшә дә алмадык. Әлбәттә вакыт бик чикле, бик күп килгәнсез. Зур рәхмәт сезгә, әлбәттә Искәндәр йомгаклап сезне җиткереп. Ибраһим Нуруллин Фатих Әмирханга багышланган хезмәтендә һәр елны без 26 апрельдә шигырь бәйрәме үткәреп, Тукай каберен чәчәккә күмәбез ди. Ник шунда бер эштән Фатих Әмирхан каберендә бизәп китмәскә? Бу ике бөек шәхес аерылгысыз бит ди. Бәлки безнең бүгенге сөйләшүебездән соң, бәлки аларны чынлап та аерып карамаслар һәм Фатих Әмирханга да багышланган ниндидер чаралар уздырылыр. Килүегез өчен рәхмәт сезгә барыгызга да. Чәчәкләр китерегез аңа. Казан татарларының йөрәге. Чәчәкләр китерегез аңа. Шәхесенә һәм иҗатына булган мәхәббәтнең билгесе булсын ул чәчәкләр дигән сезгә барыгызга да мәгълүм сүзләр белән шушы тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз.